Zatem покупаем свежие новости. Я на выпуск. Bizga kerak ingliz qavvaqlari. Istetda bu yemsiz bulut boshdan ketar. Xeyirli gün, менә biz bugün монда шундый яхшы бәйрәм. Бу бәйрәм пишән базары. Мин уже монда 5нче ел. Монда җыелалар менә күбрәк яшьләр. Татар халыгы бик тырыш, бик булган халык. Кемдер урындык ясаган, кемдер савыт-саба ясаган, кемдер ошау ризыкны яхшы иттереп анда ясаганнар иде. Ул чакта акча алмаш әз булган. Товар мен дибез инде алар берсенә берсе шул әйберләрне үзләре ясаган. Әйберләрне шабаталар алып килгәннәр монда, кием салымын алып килгәннәр. Ошау әйберләрен бу булган пишән базары үзара аралашу, үзара дуслашу, и ничектер ул татар халыкын алга киткән. Менә бу пишән базары белән берсе кешедән Кораган ничек нәрсә кем ясай. Шуңар менә бу традиция бик яхшы. Аны бүген яхшы оештырганнар. Махыр Екатерининский урамından bir kortlu yurt yazıla. Keleş yağından 25 bin akça, 19 binler, 3 samavar gecil şitikler, tofta parça hem siti yazılı. Olğata da şunu devam ederge tırışırım. Kaçanga kadar devam edersin indi bu işini? Temiz gıylimin alıp bitirgen şeye kadar. Temizlik olası içinelim Cemeğe. Temizlik olası içinelim. Чирак түгел, бар мәчет Мәрҗани. Менә ул әйткән, татар теле саклау өчен кирәк. Борынгы заманада безнең груф гадәтләрне күтәрергә. Без аларны күтәрәбез, киләчәк буыннарга тапшырабыз. Бик яхшы кәеф кешеләрнең. Менә монда кеше аралаша, таныша, шәйләр ишә. Бик матур урын. Шуңар бу Şara bik yaxşı оештырган, бик yaxşı үтәр. Sabır